Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Бүген 21 август 2021 ел. Көн бик эссе. Бүген иртән төш вакытында 35 градус эсселек иде. Менә көннең йылылыгын тикшерү тарихында андый 21 августта бер вакытта да 35 градус булмаган. Киләсе елларда безне нәрсәләр көтә, анысын белмибез, анысын Аллаһы Тәгалә үзе генә белә. Бу эсселек халык өчен бик авыр. Менә бакса да барысы да халык өйләрендә яталар, урамга берсе дә чыкмый. Сызарлык түгел. Үсемлекләр дә менә караганда аларга әлбәттә бик авыр. Хәзер су сибеп булмый менә көндез. Кичкә Алла бирса су сибәсәкбез. Корылык, корылык. Ә, дөресен әйткәндә менә бу шундый эссе көндә безгә, олы кешеләргә бигрәк авыр. Шуның өчен мин эшләмим. Менә бассейн бар, шул бассейнда гына көннең буе ял итәмен. Менә тагы да шул бассейнга керәмен. Бисмиллахиррахманиррахим.